Оппа қарлы, саф хавалы қышқы жымға кешінде сізні Саба дулқыннары телевидениесі сәлемле. Қайырлы кеш, хөрмәтле телевизор қараушылар. Эфирда узып баручы көннәр яңалыклары белән одна информацион программасы. Бүген сезгә менә нәрсәләр турында сөйләячәкбез. Экология темасы укучылар күзлегеннән район мәктәпләре һәм аграр көллият укучылары инша бәйгесендә катнашты. Ватан геройлары онытылмый, датага карата төрле чаралар узды. Райондашларыбыз республика күләм ел хатын-кызы бәйгесенә әзерләнә. Иң элек рәсми темалар турында Саба муниципаль районы советының бүген чираттагы утырышы булып узды. Көн тәртибенә 2025 һәм 2026-2027 елларның план чорына Саба муниципаль районы бюджеты турындагы мәсьәлә кертелгән иде. Бу хакта депутатларны финанс бюджет палатасы рәисе Шәмсун Әкбәр Әкбәров таныштырды. Депутатлар көн тәртибенә кертелгән карар проектын бер тавыштан кабул иттеләр. Шулай ук утырышта яңа елга әзерлек турында да тиешле күрсәтмәләр бирелде. Кичә Саба районында Татарстан Республикасы рәисенең гражданнар мөрәҗәгатьләре белән эшләү идарәсе башлыгы Роза Рифкать кызы Килкиева эшлекле сәфәр белән килде. Ул районыбыз гражданнарын кабул итте. Бүгенге көндә аларның бурчыган тәҗәл сорау гозерләренә җавап бирде. Хәл итәсе мәсьәләләргә ачыклык кертте. Бу атнада Саба аграр көллияте базасында туган җирем, мин сиңа ничек ярдәм итә алам? Урман, синең хәлең ничек дигән темаларга иншалар бәйгесе үткәрелде. Әлеге бәйгедә Саба районы мәктәпләреннән 42 укучы, Саба аграр көллиятеннән 20 студент катнашты. Гөлшат Галиәкбәрова тулырак сөйләр. Туган як табигатен саклау, урманнарны яклау кебек глобаль темаларны кулашлаган иншалар бәйгесенә оештыручылар да, укучылар, студентлар да ныклап әзерләнгәннәр. Бәйгенең максатлары һәм бурычлары да хәзерге заман өчен бик тә актуаль. Укучыларның иҗади сәләтләрен ачыклау һәм үстерү, табигать байлыкларына сакчыл мөнәсәбәтне, ватанга, туган җиргә мәхәббәтне пропагандалау һәм тәрбияләү. Әлеге бәйге Казан дәүләт аграр университетының урман хуҗалыгы һәм экология факультеты, Саба районы мәгариф бүлеге, Саба урманчылыгы, Саба аграр көллияте, Гафел бакчачылык үзәге белән берлектә оештырылды. Укучылар иншаларны татар һәм рус телләрендә яздылар. Иншалар конкурсына нәтиҗәләр ясап, җиңүчеләрне бүләкләү тантанасында җитәкчеләр, остазлар да катнаштылар. Аларның берсе Харис Мусин. Ул шын күңелдән үз һөнәренә бирелгән, урманнарны саклау, аларның мәйданнарын арттыруны максат итеп куючы фән кешесе. Тирәк мөхиткә карашны менә дөрес иттереп тәрбияләү өчен мәктәпләрдә әле балалар бакчасында даган эш киң җәелдерелде. Моның төп сәбәбе нәрсәдә? Безнең җиребез, планетабыз бик кат иттереп җылытыла. Табигать үзгәрде. Әле декабрь аенда дагы менә суыклар яңа гына башланды, кар да яңа гына килде. Менә шушы җылыну процессын туктату өчен бердән-бер чара урманнарның күләмен арттыру. Кайчандыр менә безнең республикада 51% республикасы капланган булган урманнар белән, бүгенге көндә 17,8. Моны инде менә бүген кем инша язды, кем бүгенге менә чарада актив катнашты. Менә бу процентларны арттыру өстендә шушы балалар шөгыльләнергә тиеш киләчәктә. Шуңа күрә бу иншадалар үзләренең фикерләрен, үзләрен ничек менә бу табигатьне яхшырту буенча, туган җиргә ничек хезмәт итү буенча үз фикерләрен әйтә алдылар. Әйтеп кенә түгел, шуны кулларына ручка алып, ап-ак кагаз битләренә төшерделәр. Бу чара бик кирәк чара иде. Бу минем үз гомеремдә икенче мәртәбә менә шушындый чара уздыру. Барлык катнашучылар да сертификатлар һәм агач үсентеләре белән бүләкләнде. Инде призы урын алучылар Казан дәүләт аграр университеты грамоталары, Саба муниципаль районы башлыгы Рәис Миннехановның рәхмәт хаты һәм истәлекле бүләкләр белән бүләкләнде. 9 декабрьдә Ватан геройлары көне билгеләп үтелде. Шул уңайдан Шәмәрдән үсеш лицейында Чечня сугышы хәрәкәтләрендә вафат булган солдатларны искә алу кичәсе булып узды. Әлеге чара сугышчан туганлык җитәкчесе Садыков Айрат Камилевич, Чечня сугышыннан исән-сау туган якларга әйләнеп кайткан ветераннарыбыз, чик сагында хезмәт итүчеләр чакырылган иде. Шулай ук биредә бүгенге көндә баручы, махсус хәрби операция зонасында булучы, шул ук вакытта аннан һәлак булып кайтучы якташларыбызны да искә алдылар. Лицей махсус хәрби операциядә катнашучыларга кирәк-яраклар тегеп, шәмнәр ясап, ярдәм итеп тора. Менә технология укытучысы Осипов Павел Валерьевич дрон һәм пуляны җиңелрәк җайланмалар ясап җибәрә.
Күпме тырышлык, сабырлык сорый торган зур ярдәме өчен Россия волонтерларыннан медаль, шулай ук Богдан Хмельницкий исемендәге рәхмәт хаты һәм 31-831 часть полковнигы Владимир Кукурикадан килгән рәхмәт хаты белән бүләкләнде. Чара барышында махсус хәрби операция вакытында һәлак булган Шәмәрдән батырлары 1 минут тынлык белән искә алынды. Соңыннан чарада катнашучылар махсус хәрби операция хәрәкәтләрендә һәлак булган якташларыбыз каберенә һәм Шәмәрдән үзәгендәге һәйкәлләргә чәчәкләр салдылар. Чараны лицейның ватанны саклау һәм куркынычсызлык нигезләре фәне укытучысы Дилүс Вәлиуллин оештырды. Аның җитәкчелегендә үткән һәрбер хәрби патриотик чара укучылар өчен тәрбияви дәрес булып, зур югарылыкта уздырыла. Ниһаять, табигатьтә без көткән аккыш, һавада саф. Һәр кемнең күңеле яңа елны көтә. Районыбызда инде бу бәйрәмгә әзерлек эшләре зур кулаш белән бара. Елның елында байлар сабасында яңа елга әзерлек өчен районыбызның чисталыгын һәм матурлыгын тәэмин итүче Соба күп тармаклы җитештерү предприятиесе һәм торак коммуналь хуҗалыгы хезмәткәрләре башлый. Төп көчне алар үзәк мәйданга бирә. Кышның иң күңелле һәм бизәкле бәйрәмендә халыкка матурлык һәм бәйрәм ялы бүләк итү максатында үзәк мәйданны танымаслык итеп карлы-бозлы әкият иленә әйләндерә. Әлбәттә, таулар төп урынны билиячәк. Чөнки балаларның гына түгел, олыларның да иң яраткан күңел ачу урыны алар. Шулай ук оешма предприятиеләрдә үз территорияләренә яңа ел рухы кертә. Шыршы куялар, аны төсле утлар белән бизиләр. Карбыздан сыннар ясыйлар. Бөтен матурлыкны исә яңа ел якынлашкан көннәрдә тулысы белән күрербез. 2025 елны каршы алырга тагын 18 көн калып бара. Адна информацион тапшыруын алга таба дәвам итәбез. Республикада елдагыча ел хатын-кызы, ел ир аты, хатын-кыз карашы бәйгесе старт алды. Уңган булган хатын-кызлар, ир-атлар кабат әлеге бәйгедә үзләрен сыный. Игенче хуҗалыгы сыер саучысы Рушания Сабирҗанова районыбызны бәйгенең "Минем һөнәрем, минем язмышым" номинациясендә тәкъдим итәчәк. Рушания сөтле бикәләрен әнә шулай матур җырлары белән тәрбияли. Малкайларының һәрберсенә күңел җылысын бирә. Башкача була да алмый, чөнки мул уңыш алу нигезе хезмәтеңнән тәм табуда. Сыерларым алар минем җырлаганымны бик яраталар. Алар минем җырлагачыннан тагы апай җырламас микән дип миңа борылып карап та торалар әле. Ничектер сөтләре дә күп шикелле була, менә шайтып җырлап арасында бик яратам сыерларым, бик сөенеп киләм Аллага шөкер. 19 яшымда сыер савырга килдем инде, юк укымыйм, рәхәтләнеп эшлим, иптәшем дә шунда эшли. Сөенеп эшлим. Сөенеп эшләгәндә, коллектив белән дус булып эшләгәндә, иптәшләрем белән хөрмәтләшеп эшләгәндә уңышларга да ирешергә рәхәт, уңышларым да бар. Аллага шөкер, эшләргә бик рәхәт. Бер генә дә укымыйм. Тормышымда яхшы балаларымда тәртип Аллага шөкер. Сөенә кайтам, сөенә киләм. Җылы караш кирәк аларга. Сәй ишек кычкырмыйча, дип кенә әндәшеп, әйдә матурлар кирегез әле дип, минем шул сүзем инде, әйдә матурлар кирегез әле кызлар дип куябыз инде без барыбыз дагы кызлар белән. Тиеш итеп эшләгәндә, авыртканда менә вакытында врачка әйтсәң, шулай итеп сыерлар инде алар якын иткәнне беләләр алар. Алар да бит хатын-кызлар шикелле, менә безнең шикелле шулай итеп якынлыкны, җылылыкны яраталар. Рушания Сәрдә авылы кызы, күп балалы гаиләдә хезмәт белән тәрбияләнеп үскән ханым. Әти-әнисе дә терлекчелектә хезмәт куйган. Җырларга яратканлыктан үз язмышын ул мәдәният белән бәйләргә теләсә дә, язмыш аны авыл хуҗалыгына алып килә. Без 12 бала булганлыктан, мин инде үзем урта мәктәпне битергәч Сабада завклублар әзерли торган бүлектә белем алдым дагы. Фирмага әти-әнигә ярдәм булыр дип кенә фирмага сыер савырга килдем инде. Бәләкәй балаларны үстерергә әзрәк ярдәм булыр дип. Шуннан соң шаттым да, шәп киттем инде. Апайларым дагы инде, абыйларым да, туган апайлар да барып шушында инде, үземнең иптәшем дәген. 26 ел тугры хезмәт Рушанияны алдынгы сыер саучы дәрәҗәсенә күтәрә. Ул күп тапкырлар районыбыз һәм республика күләм авыл хуҗалыгы көннәрендә катнаша, мактау кәгазьләре белән бүләкләнә. Быел август аенда машина белән сау операторларының 51-нче республика конкурсында үз осталыгын күрсәтә. Хезмәтендәге казанышлары өчен аңа район башлыгының рәхмәт хаты тапшырыла. Менә бер спинада 6 кыз эшлибез без, беребез ял иттерүче, атнага бер ялыбыз бар. Вакытында психларга чыгабыз инде.
чиратлашып, менә бүгенге көндә дә бер кызыбыз отпускыда әле, үземдәген отпуска көнен көтеп йөрим, менә үземдәген Алла бирсә, шыгыр көнем җитә. Шулай чираттан чыгабыз инде. Кирәк булганда алыштырып торабыз ниләрне инде, отпускаларны. Кирәк булганда кызларга шулай эшлибез инде. 40 елга якын эшлим, шушы коллектив белән. Бу да инде кызларның барысы да почти мин эшкә килгән кызлар. Рушания белән, уже Рушанияны эшкә кинәт төштем. Күп еллар бергә эшлибез. Күп еллар шушы кызлар белән бергә эшләгән дәвердә алар үзләренең әйбәт яктан гына күрсәттеләр, молодцаларга. Безнең инде шушы игенчелек шушы тармакта инде безнең продукция әйбәт. Бу шушындагы хезмәт кылган барлык терлекчеләрнең хезмәте. Безнең бу коллективта барысы да тырыш кызлар, алга таба да яхшы кызлар белән Рушания безнең монда җитәкчелек итә инде кызлар белән. Аларга алга таба да мин уңышлар теләrim. Мул продукция аларга бергә тату матур эшләргә ясап. Үз сменасының бригадиры буларак төрле мәсьәләләрне хәл итүдә аның җилкәләрендә. Үз эшенең остасы булган хезмәткәргә җитәкчелек тә һәрвакыт ярдәм итәргә әзер. Рушания Сабирҗанова, инде безнең бер сменаның җитәкчесе. Аның кул астында 6 доярка эшлиләр. Алар инде үз эшләрен бик намус белән башкаралар. Алар инде җәмгыятьнең, игенче җәмгыятьнең бөтен төр эшләрендә дә актив катнашалар. Шул булмастан ул төрле бәйрәм чараларында катнашулар, инде яңадан да инде ул авылларда үткән бөтен бәйрәмнәр, концертлар алардан катнашуына башка узмый бик актив хезмәткәребез. Инде ул үзенең хезмәт юлын шушы игенче җәмгыяте вакытта игенче җәмгыять дип аталмый, КФХ Ирек җәмгыятендә башлап җибәреп, бүгенге көндә инде 26 ел шушы эштә, сыер савуда, үз эшен бик намус белән башкара. Аның ире Сабирҗанов Радим да бездә эшли, алар инде семьялары белән бездә эшлиләр. Җәмәгать тормышында да бик актив Рушания. Үзешчән сәнгать чараларында ул сәхнә үзәгендә кайный. Гаиләсендә дә тәмле телле уңган хуҗабикә ул. Туып үскән сәрдәсендә тормыш иптәше Радим белән гаилә корып, хәләл көчләре белән йорт җиткереп, үрнәк гаилә булып гомер итәләр. Эштән кайтып керүгә аларны малкайлары кышкырты көтә. Авыл җирендә яшәгәч, алардан башка яшәп булмый ди язмабыз герое. Моңарчы малларны бик күп асрадык без. Менә шушында яши башлаганнан бирле 2 сыерыбыз бар иде. Менә хәзер инде сыерлар бетте, үгез алмау сәбәпле. Менә хәзер без ауларга күчтек, әле 2 зурысы бар иде, алар яңа гына урнаштырдык. Менә хәзер бәләкәйләр калды инде. Малларны бик яратабыз. Шушында икебез бергә эштән кайткач, шулар янында өйләнәбез инде. Казларда асрыйбыз, алабыз инде, шибиде алабыз, тавыкларыбыз да бар. 2шәр партия шибиде алып үстерәбез. Барсын да асрап карыйбыз инде. Уллары Ранил белән кызлары Ландыш инде үсеп буй җиткән, үзләре мөстәкыйль тормышлы. Аларның үз юллары. Әти-әнисе, туганнары аларда яшь кунак. Тулы бәхеткә ни кирәк тагын? Минем девиз инде кешеләргә күбрәк ярдәм итү. Балаларымны да шулай итеп тәрбияләп үстердем. Инде генә авыр вакытлар булса да, инде туганнарда да авыр вакытлар булса да, һәр вакыт ярдәм кулы сузырга тырышабыз. Иптәшем дә шул, үзем дә шул. Шулай итеп, яши шу дәрәҗәгә җиттек, Аллага шөкер. Башта бер бәләкәй генә үй алып торган идек. Аннан соң маллар асрый, менә шушындый йорт-җирләр җиткереп чыктык. Хәзер инде бөтен яшәвебез инде шушы балалар дип инде аларны үзләре теләгән уку йортында кертеп, менә шуларның зур кеше булуларын телибез инде менә. Мин үземә бик бәхетле хатын-кыз итеп тоям. Һәм шулай да ул, чөнки Беренчедән минем әти-әнием исән, Аллага шөкер. Ни вакытта шалтыратсам да, ишегем ачып керсәләр дә, керсәм дә алар исән. Икенчедән минем тормыш иптәшем, минем терәгем инде ул. 2 балам, 2 җилкәм дә менә, Аллага шөкер. Яраткан эшем бар, бик яратып барам, бик яратып кайтам. Эштәге иптәшләремә хөрмәт итәм, нык яратам. Дус тату булып эшлибез, Аллага шөкер. Шу көндә тормышта мин бик бәхетле, Аллага шөкер. Рушания минем шул миңа терәк булардай бар яктында булган уңган хатын-кыз инде ул. Бик яратам яны, бик хөрмәт итәм. Барышында бик зур рәхмәт аңа. Әнисе Нурия апа да үз вакытында герой ана буларак ел хатын-кызы бәйгесендә катнашкан кеше. Шуңа күрә кызының халык алдында абруйлы булуына горурлана. Эшләдек, гомер буе иптәшем белән бергә, 3 кызымда, шушында авылда калдылар, үй җиткерделәр, Аллага шөкер. Кияүләрем дә бик әйбәт. Эшлибез дип кенә торалар.
Мин ел хатын кызы бәйгесендә көч сынашам. Минем һөнәрем, шуннан да минем һөнәрем, минем язмышым инде ул. Язмышым минем һөнәрем инде ул. Мин шуның белән бик бәхетле. Ачык күңелле, тормышка нык куллар белән тотынган, нинди эш башласа да ахырына җиткерә белүче ул Рушания. Тормышының тәмен, язмышының ямен тоеп, булганына сөенеп гомер итә. Тормышыбызның яме, кызларым дип улларым дип, яши хәрәтияне. Кызларым дип улларым дип, яши хәрәтияне. Хыдайының бүреге ул сөйеп туймас газиз балалар, яратылып яши бик бәхетле ата-аналар. Аларны районыбызның һәр җирендә яратып каршы алалар. Моң белән сугарылган, йөрәктән чыккан җырларын яратып тыңлыйлар. Җыр дөньясында алар үзләренең яшьләрен дә оныталар. Сүзебез Саба Чишмәләре иҗат берләшмәсе турында. Саба Чишмәләре иҗат берләшмәсе артистлары турында күп тапкырлар ишеткәнем бар. Алар һәрвакыт иҗатта, һәрвакыт юлда. Безнең очрашуыбыз да Шәмәрдәндәге балкыш реабилитацияләү үзәгендә булды. Саба Чишмәләре артистлары ял итүчеләр янына концерт программасы белән килгәннәр иде. Хәниф Тимербаев 10 елдан артык инде берләшмәнең эш ритмын киметми. Ул вакытта анда инде ешкан вакытта мин бар идем, Зөлфия Зилнурова, Миннегөл Манихова, мәрхүм Илфат Газизҗанов бар иде. Райла Хузина, без менә бишәү генә ул вакытта инде. Менә Рәйса Имамиева оештырган иде бу әйберне инде, бу оешманы. Нияте шулай булгандыр әлбәттә инде. Рәйса бит инде ул менә шундый мәдәни җанлы кеше, аның бөтен максаты мәдәниятка хезмәт итү бит инде. Шул булгандыр. 15нче елда, 2015тә ул миңа тапшырды бу әйберне. Аның бит инде бүтән төрле юнәлештә эшли иде ул. Тапшырды. Шуннан соң без һаман үстек, киңәйдек. Бүгенге көндә безнең 30лап Газабыз инде әйтергә кирәк бар инде. Без зур артистлар килмәгән нокталарга, бәләкәй клубларга барып концертлар куябыз. Без инде бүтән концерт төркемнәреннән аермалы буларак бер кайчанда күп вакыт 95% әйтик инде без җырлыйбыз микрофонсыз, без җырлыйбыз гармонга, баянга гына. Әйткәнемчә максатыбыз инде онытылып баручы гармон моңнарын, борынгы җырларыбызны халыкка кайтару, корай моңнарын, шул көдә без әйтерем, уңышлы гына эшләп киләбез. Бөтен җирдә безне сак кына каршы алалар, чөнки минем артистларым инде өлкән яшьтәләр, инде озатканда үрә, дәррәү басып, менә шайтып озатып калалар безне. Шул бик канагать, бик теләп йөриләр. Хатын-кызның йортта эше бетми әле, мин эшләп тә йөрим. Шуңа карамастан Саба Чишмәләренә чакыру килүгә мин бик шатланып, риза булам һәм җыенам да чыгып китәм. Нинди җырлар җырлыйсыз? Мин күбрәк инде халык җырларын яратам. Композиторлар әсәрләрен дә яратып башкарам. Килдебәк авылыннан Мәдәрис Якуповның гомерлек юлдашы ул җыр. Җырдан бер кайчанда аерылмый Мәдәрис абый. 40 елдан артык шофер булып эшләү дәверендә руль артында күпме җырлар башкаргандыр. Анысын кем санаган? Ә менә Саба Чишмәләрендә ул алыштыргысыз артист. Шунысы минем өчен, мин бик теләп йөрим монда. Монда органнар битеп кайта. Мин үзем әле пока эшләп тә йөрим. Пенсиядә индеме. Менә бүген эштән генә кайттым иртә белән. Менә уже кичкә менә концертка дип әйтәләр икән, сразу чыгып китәм әзерләнеп. Бөтен органнар бетә.
Гомерен хәрби хезмәттә үткәргән, лаеклы ялга чыккач, Саба чишмәләренә килгән Альфред Абый Габдрахманов белән дә сөйләшми кала алмадык. Үз вакытында мин 4 ел военный училищеда укыдым. Анда көн сайын прогулкага чыгайык и шунда җырлыйк. Училищены бетергәч, уже теге офицер булып, анда җырлап бик булмады инде. Вот җырлый башладым мин Сабада. Саба чишмәләренә мин совершенно случайно килеп эләктем. Берничә мәртәбә мин клубта җырлаган идем. Хәниф күрде дә, сен карым җырлыйсың ди. Әдә безнең Саба чишмәләре бар, группа. Шуның белән концертлар бирәбез ди. Авылларга йөрибез. Вот балкышка барабыз ди. Килсәң әйбәт булыр иде. Әйтәм ярый. И шулай вот уже ничәнче ел инде. 3нче ел ахырсы йөрим. Шушы коллектив белән. Шикшедән Фирдәүсә Нәзирова белән Яблаштаудан Ринат Шамиловларның парлы җырлары халыкны әссир итә. Байлар Сабасыннан Зөлфия Зиннурова, шагыйрә Миннегөл Манихова, Шәмәрдәннән Руфина Музаффаровалар чыгышын халык үтә яратып карый. Монда инде иң сәләтлеләр, монда инде халыкчан, музыкаль, менә шулар кала инде. Хит атнасына бер тапкыр, 2 тапкыр булса да инде менә шунда чыгып керү, аларына җаннарына бер бальзам бит инде ул менә. Ә хәзер спорт дөньясыннан булган бер хәбәр. Декабрьнең 1-10 көнендә һәр елны физик мөмкинлекләре чикле кешеләр өчен чаралар декадасы уза. 5 декабрьдә Шәмәрдәндәге яшьләр үзәгендә күзләре начар күрүчеләр өстәл теннисы буенча шаун-даун ярышларында көч сынашты. Бу очрашу инде традициягә әверелде. Анда елдан-ел күбрәк катнашучылар җыела. Турнирны ачу тантанасында Татарстан Республикасы Бөтен Россия инвалидлар җәмгыятенең Саба районы җирле иҗтимагый оешмасы рәисе Миңнегулов Әмин Ибраһим улы, Саба районы Бөтен Россия сукырлар җәмгыяте рәисе Галимова Рәмзия Әхәт кызы, Саба районында адаптив спорт буенча тренер Кәримов Рәшит Хәбибрахман улы катнаштылар. Турнирга Саба һәм Күкмара районнарыннан күзләре начар күргән яшьләр һәм өлкәннәр килгән иде. Алар елда шулай бергә җыелып очрашып хәл-әхвәлләрен белешәләр, фикер алышалар. Ярыш ахырында барлык җиңүчеләр һәм призерлар мактау грамоталары һәм акчалата призлар белән бүләкләнде. Сез Саба дулкыннары телевидениесында соңгы хәбәрләр белән таныштыгыз. Адна информацион тапшыруын карамый калгансыз икән, социаль челтәрдәге битләребездә карау мөмкин. Ә хәзер эфирыбызны реклама дәвам итә. Аннан соң җырлы бүләк тапшыруы. Яраткан илебездә һәркем тыныч, яхшы һәм мул тормышта яшәсен. Безнең белән калыгыз.